Бүтін дүния татар конгрессы башқарма комитеті аппараты жетекшісі Ринат Закиров Пенза өлкәсе татарлары белән очрашты. Татар конгрессының актлар залында узган әлеге очрашуда Пенза өлкәсенең Каменка районы Ятмис авылыннан килгән милләттәшләребез катнаштылар. Менә Пенза чынлап дини халкыбыз. Рәхмәт, шундый булганыбыз өчен хатын-кызлардан күбәйеп тора ул белән. Шуңа күрә балаларны белән Бисмилла белән үстерү, тәрбияләү, балалар аныкларны тәрбияләү, менә алар барсы да хатын-кызлар эше. Ринат Закиров килгән кунакларга Бүтән дөнья татар конгрессы эшчәнлеге турында бәян итте. Конгресс тарафыннан оештырылып килә торган проектлар турында сөйләде. Әлеге очрашу кардәшлек нуктасы татар халкының милли һәм дини үзаңын саклау проекты кысаларында оештырылган сәяхәтнең бер тукталу нуктасы иде. Миргазиян мәчете имам-хатибы Габдрауф хәзрәт Зәбиров тырышлыгы белән оештырылган әлеге сәяхәттә катнашучылар 18-19 сентябрь көннәрендә Казандагы мәчетләр һәм музейлар буенча экскурсияләрдә булдылар. Казан шәһәренең Миргазиян мәчетендә лекциялар тыңладылар. Тинчурин исемендәге драма һәм комедия театрында спектакль карадылар. Очрашу ахырында Пензадан килгән кунакларга конгрессның истәлекле бүләкләре тапшырылды. Үз чиратында Габдрауф хәзрәт Зәбиров конгрессның башкарма комитеты җитәкчесе Ринат Закировка һәм җитәкчесенең урынбасары Марс Тукаевка да истәлекле бүләкләр тапшырды. Мәгълүмат өчен, бүгенге көндә Пенза өлкәсенең Каменка районы Ятмис авылында 380 хуҗалык, 9 еллык мәктәп, балалар бакчасы, мәчет бар.